Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы. Студияда Руслан Харисов. Алга таба кайбер темалар турында. Азык-түлек юк, фатир җыештырылмаган, газ сүндерелгән. ГЭС бистәсенең 10-нчы комплексында яшәүчеләр үзен-үзе кайгырта алмаучы пенсионер күршеләре өчен борчыла. Моның сәбәбе нидә? Түзүк булмаган транспорт белән маршрутка чыккан өчен штраф. Чаллыда профилактик рейд узды. Яңа ел бәйрәмнәре тәмамланды, уенчыкларны һәм гирляндаларны җыештырырга вакыт. Азатлык мәйданында шәһәрнең төп чыршысын сүтә башладылар инде. Ул бер айга якын чаллыларны үзенең төсле утлары белән сөендереп, бәйрәм кайфы бүләк итте. Барлык иллюминацияләрне җыю эшләре бер генә көндә тәмамланмаячак. Шәһәрнең төп чыршысында ясалма ботаклар куелган, шуңа күрә аларны киләсе елга кадәр калдырачаклар. Ә менә әйтик, Сидоровка бистәсендәге яңа ел гүзәле табигый чыршы ботакларыннан эшләнгән. Шуңа күрә аларны эшкәртүгә җибәрәчәкләр. Соңгы тәүлектә Татарстанда яшәүче 111 кешедә COVID-19 диагнозы расланды. Чаллыда узган тәүлектә коронавирусның тагын 21 яңа очрагы теркәлде. Шулай итеп, 19 гыйнварга Татарстан буенча коронавирусның белән авыруның барлыгы 44 633 очрагы билгеле. Аларның 37 906-сы терелгән, 120-се узган тәүлектә. Азык-түлек юк, фатир җыештырылмаган, газ сүндерелгән. Безнең редакциягә ГЭС бистәсенең 10-нчы комплексында яшәүчеләр мөрәҗәгать итте. Шәһәрдәшләр үзен-үзе кайгырта алмаучы пенсионер күршеләре өчен борчыла. Ир инде берничә тапкыр газны сүндерергә оныткан, өйдә пычрак, дип раслый биредә яшәүчеләр. Проблеманы хәбәрчебез ачыклады. Валерай, чё не открываешь дверь-то? Чё, говорю, дверь не открываешь? Стучусь. Тебе гости вон пришли. Подъезд буенча өлкән Любовь Шушкова көн сайын күршесенең хәлен белән аңлашырга кием салым алып килә. Пенсионер үзе ашарга пешерә алмый, фатир җыештырылмаган. Элек пенсионерның туганнары килеп йөргән булса, хәзер алар күптәннән күренми, ди Любовь Шушкова. Брат в Новом городе живет, Виктор. Они с снохой приходили. Потом что-то они с сестрой разругались, вот из-за квартиры. То, что сестра говорит, это моя доля. Брат не стал приходить. Когда брат с снохой приходили, они ему готовили и брали стирать. Пенсионер Валерий бер бүлмәле фатирда яши. Күршеләрнең сүзләренә караганда, ул инвалид, аның аңлаешсыз сөйләме дә шуның белән бәйле. Иратка мөмкин булганча ярдәм итәләр, ләкин җаваплы органнар аңа игътибар итәр дип өметләнәләр. Ты что кушал сегодня? Лапшу? Вот эту, бичевскую. Все понятно. Вот так мы примерно питаемся. С ничем. Вот так примерно. Күршеләрнең сүзләренә караганда, ирнең опекуны бар, ул аның сеңлесе. Димәк, ул туганы турында кайгыртырга тиеш. Шәһәрдә ялгыз пенсионерлар аз түгел дип билгеләп үтә социаль яклау хезмәткәрләре. Рәсми мәгълүматлар буенча Чаллыда гына да алар 800-гә якын. В моем отделении по Комсомольскому району 227. В этом случае соцработника я по-любому отправлю, но если у человека есть опекун, то мы должны с ним решать этот вопрос о его соцобслуживании. Поэтому нам нужно будет сейчас найти его сестру, выйти как-то на нее. Битараф булмаган күршеләр хәзер ират ышанычлы кулларда дип өметләнә. Социаль яклау хезмәткәрләре опекун эзләгән арада, алар әлеге ират турында кайгыртуларын дәвам итәчәк. Лилия Гатина, Арина Аразова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Түзүк булмаган транспорт белән маршрутка чыккан өчен штраф. Чаллыда профилактик рейд узды. Авариялар ешаю сәбәпле дәүләт автоинспекциясе, Ространснадзор хезмәткәрләре һәм медиклар белән берлектә автобусларда пассажирлар ташуның ничек гамәлгә ашырылуын тикшерде. Рейд вакытында нинди хокук бузулар очравын хәбәрчебез ачыклады. Водительское удостоверение, регистрация, страховой полис, противолист. Автобус йөртүчеләрнең кайберләре өчен инспекторларның берничә сүзе бар, тик документларны тикшерү генә булса, икенчеләре өчен штраф яки бөтенләй эш көне тәмамлану дигән сүз. Вагыз Җигануров вакыт автобусы йөртүчесе, ир үз гомеренең яртысын руль артында үткәргән һәм һәр вакыт кагыйдәләрне истә тота. Рейс алдыннан машинаның төзеклеген һәм документлар булуын тикшерергә кирәк. Машинаны карап инде в первую очередь. Аннары соңына чыгабыз. Механик белән икебез йөрибез, карыйбыз, ямага керәбез. Поломкалар булса, шалтыратабыз. Дежурная машина килә. Кешеләрне алып китә. Аннары мине электр китә инде.
Тик рейд барышында машина йөртүчеләрнең барысының да машиналарын җентекләп карауы ачыкланды. Таләпләрнең үтәмәүләренең күпчелеге техник җитешсезлекләр, шулай ук пычрак фаралар һәм номерлар белән бәйле. Ну, наверное, то, что фары грязные, номера не видно, вот погодные условия остановили, чтобы я почистил. Пока едешь, все равно снег садится, засоряется. Иртәнге рейд нәтиҗәсендә 2 автобус махсус машина кую урынына урнаштырылды. По результатам мероприятия составлено 62 административных материала, из которых 41 на водителей автобусов. Из них 24 за технические неисправности. 2 автобуса помещено на спецстоянку. Также составлено 3 административных материала на должностных и юридических лиц. В управлении государственного автодорожного надзора направлено одно предписание на собственника транспортных средств. Юхиди рейдлары 20 гыйнварга кадәр дәвам итәчәк. Автоинспекторлар һава торышы начар булганда машина йөртүчеләргә аерым игътибарлы буларга һәм юл хәрәкәте кагыйдәләрен төгәл үтәргә кирәк дип искәртә. Лилия Гатина, Ленар Султанов, Яңалыклар. Әгәр сезне берәр проблема борчыса яки шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең редакциянең кайнар элемтә телефонына шалтыратыгыз. 51-31-31 номеры тәүлек буена эшли. Кызыксынган яки борчыган сорауларыгызны WhatsApp хезмәтенә дә юллый аласыз. Фото сурәтләрегезне һәм видеоларыгызны 8-939-311-31-31 телефоны буенча көтеп калабыз. Безнең хәбәрчеләребез сезнең белән элемтәгә кереп проблемагызны хәл итәргә булышыр. Кирәкле җитәкчеләр белән күзгә-күз очрашырга ярдәм итәр. Бәлки нәкъ менә киләсе чыгарылышта сезнең мәсьәлә хәл ителер. Агымдагы елның гыйнварыннан Россия пенсия фонды кайбер өлкән яшьтәге гражданнарны яңа төр пенсияга автомат рәвештә күчерәчәк. Сүз туендыручысын югалту буенча пенсия алучы 80 яшьлек кешеләр турында бара. Гамәлдәге законнар нигезендә 80 яшькә җиткәч арттырылган түләү билгеләнә. Элегрәк әлеге нормалар иминiyet пенсияләрен алучыларга гына кагыла иде. Туендыручысын югалту буенча түләү алучылар тагын да отышлырак пенсия түренә гариза буенча гына күчә ала иде. Тулырак мәгълүматны шалылар гражданнар белән узара элемтә бердәм контакт үзәгенең 8-806-000-000 номеры буенча алырга мөмкин. Пенсионерларны Балкыш Республика фестивалендә катнашырга чакыралар. Чарада хатын-кызлар өчен 55 яшь һәм ир-атлар өчен 60 яшькә җиткән, шулай ук тиешле еллар эшләгән пенсионерлар үз эшчән башкаручылар катнаша ала. Фестивальдә катнашырга теләүчеләргә үз эшчән башкаручыларның яшәү урыны буенча район ветераннар советының җирле иҗтимагый оешмасына, үз эшчән коллективларга урнашу урыны буенча мөрәҗәгать итәргә кирәк. Бәйгегә әзерлек вакытында ветераннар иҗат коллективларына репетиция үткәрү өчен Роспотребнадзор таләпләренә үтәү шартлары белән биналар биреләчәк. Сораулар буенча шәһәр ветераннар советына 30-55-96, Автозаводский районның ветераннар советына 57-69-50, Комсомол районның ветераннар советы 70-15-07, Үзәк районның ветераннар советына 47-55-46 телефоннары буенча мөрәҗәгать итәргә мөмкин. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Руслан Харисов сезнең белән сау булашам. Исән, имин булыгыз. Магазин РМ одежды и обуви поздравляет всех с Новым годом и дарит вам скидку 20% на весь ассортимент. ТЦ «Одежда», бульвар Энтузиастов, 14, первый комплекс. В санатории Шифалы-Су и Жминводы разработана специальная программа для людей золотого возраста. Вы почувствуете, как жизнь заиграет яркими красками.